исәнмесез, хөрмәтле беренче курс студентлары, мөхтәрәм ата-аналар, укытучылар, остазлар. Менә кояшлы 1 сентябрь таңы безне кабат бергә җыйды. Сезне республикада абруй казанган районыбызның эшче һөнәрләр әзерләү буенча бердән-бер булган уку йорты Актаныш технология техникумының белем бәйрәмендә сәламлибез. Biz бик шатбыз. Беренче курс студентларының кабат безгә, безнең техникумга килүләренә, безнең техникумны сайлаганнарына. Siz bir dә үкенмәссез, безнең техникумда белем алып, үзләштереп чыгып китүебезгә. Шушы бәйрәм кысаларында без инде бүгенге көннәрдә республика матур бәйрәмнәр билгеләп үтә. Районыбыз 90 еллыгын, Актаныш 310 еллыгын билгеләп үткән кысаларда безнең техникумда үз тарихы бар. Шушы район республика тарихында 45 еллык юбилей. 75 елның 13 майында техникум ачыла. Менә 45 ел инде ул районыбызга, республикабызга һөнәрләр, һөнәр ияләрен бирә, һәм инде матур хезмәт ияләрен бирә. Нәрсә әйтеп китәсем килә? Быел менә безнең 105 студент җыелды инглиш беренче курска. Һәм инде без 7 һөнәр, 7 профессия белгечлек буенча группалар җыелды. Белем бирергә бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Белем бирерлек мөмкинлекләр тудырырга мөмкиннәр. Бүген линейкадан соң инде сез анда җалыгы бар, мәйданы бар. Bütün яңа төрле техника, заман техникалар белән танышып инде алар үзебезнең учхоз сыйфатыбызда шу өйрәнү тәҗрибә эшләр. Һәм без алардан рәхмәт сүзләре ишетәбез. Район башлыгы исеменнән, башкарма комитеты, район советы исеменнән бүгенге бәйрәм белән чын күңелдән котлыйм. Исәнлек, саулык һәммәгезгә дә матур итеп яңа уку елларында сезнең белән бергә үткәреп җибәрергә язсын. Техникум безнең municipal bilim беру системасында иң әһәмиятле урыннарның берсен биләп тора. Дөресен әйтергә кирәк, менә мин күңелем белән сөенеп торам. Кайчандыр монда 150 бала карган укырга. Бүген инде 400 бала белән башлап җибәрәсез. Зур алга китеш, беренче курска 105 бала килә. Бик әйбәт. Нәҗиле төрле белгечлек буенча ул белгечлекләр тагы да артачак безнең киләчәктә. Бу нык кирәк безнең өчен. Чөнки biz монда балаларга профессия бирергә тиеш. Бала инде үзе язмышын кире карар. Югары белем ала икән, ала. Заочный формалыгамыш, очный китеп укыргамыш. Һөнәрле булырга тиеш һәр бала. Бу шуның өчен кирәк безгә. Бу хәзерге заманда не столько даже югары белемле, менә кемнәр безнең производствода шөгыльләнә. Алтын куллы җегетләрне, кызларны җоллый. Һәрбер производство, продукция җитештерүче, промышленный, смол, строительный материалмы, или пешекчеме, башкамы. Юкка менә чемпионат Волскиз килеп кермәде ул. Күреп торасыз, елдан-ел аның буенча да конкурслар үтеп бара, ярышлар үтеп бара. Мохтаҗлык кичерәбез иң әйбәт сварщикка, иң әйбәт плиточникка, иң әйбәт ташчыга, иң әйбәт пешерүчегә һәм башка ул хуҗалык буенча тоже бик күп шулай ук безнең профессиялар буенча ярышлар үткәрелә бүгенге көндә. Шуңа күрә дөрес сөйләгәнсез бу уку йортын. Материал техник базасы бүгенге көндә әзер. Уку йортының әле без аны киләчәктә дә байыту, ныгыту буенча үзебездән торганын эшләячәкбез. Бик сөенәм, ветеринарлар барка килде. Ничек районда бүгенге көндә 50 мең баш мөгезләре төрлек бар. 17 мең баш сарык, 2 мең ярым ат, 3 меңгә якын кәҗә. Үзебез ветеринарларны әзерләмәйбез. Зоотехникларыбыз юк бүгенге көндә. Әле зоотехникларсыз алып барып була төрлечә, но ветеринарларсыз алып барып булмый бүгенге көндә. Цифровизация дибез, цифрлы экономика дибез. Бу юнәлештә тоже без монда үзәк күргә телибез киләчәктә. Пока беренче карлыгачлар, но үзәген монда булдырга тиеш дип без аны исәплибез барбыр киләчәктә. Ничек кенә булса да техникага өйрәтү, техникага тартылган балаларны тарту. Бирәктә 7нче, 8нче, 9нчы класстагы балаларны тарту, аларга һөнәри профессия сайларга ярдәм итү. Бу техникумның ресурс үзәгенең төп эшләгән юнәлешләрнең берсе булырга тиеш киләчәктә. Профориентация үзәге аларның аннан да укулга караганда да зуррак бурыч дип әйтер идем минем киләчәктә. Ул бердән-бер уку йорты бүгенге көндә Актанышта. Шулай булгач ул үзенең исеменә туры килерлек итеп эшләргә тиеш.
коллектив тупланып килә. Әкренләп бар иң беренче чиратта коллективтан тора. Укытучылардан, тәрбиячеләрдән, мастерлардан тора. Алар белән постоянно эшләргә кирәк, аларның белем дәрәҗәсен күтәрергә кирәк. Яңалар, яшьләр кайтару буенча да уйларга кирәк. Гомумән, тулы тормыш белән яшәрлек итеп без моны Алла бирсә киләчәктә ясап бетергә тиеш. Узган куелган бик матур итеп төгәлләдегез сез ана әлегә ике төрдән менә эш төрдән эш профессия буенча хәзер экзамен бирдегез уку йортында. Киләсе елганы тагы да арттыру буенча эшләргә кирәк, уйланырга кирәк, материал техник базаны карарга кирәк, экспертлар әзерләргә кирәк бүгенге көндә. Шулай булгач ресторанный сервис кирәкми, ландыш. Әйбәт пешерәсез, молодцы, но обслуживание буенча да безгә кешеләребезне әзерләргә кирәк киләчәктә. Шуңа күрә район башлыгы буларак үземнең кулдан нәрсә тора, мин үземнән торган эшләячәкмен бу уку йортының дәрәҗәсен, белем бирү сыйфатын, тәрбия бирү сыйфатын югарырак дәрәҗәгә күтәрер өчен. Кайчандыр бу ата-аналар алдына чыгу кыен бизгә. Район башлыгы буларак кыенсынадыр мин, җимерек бит. Бераз хәнидә ясадык инде без моны. Надо дальше ясарга кирәк безгә. Эшен ясарга кирәк, эшен ясап бетерергә кирәк. Содержаниесен булдырырга кирәк бу уку йортының безгә. Штаб бөтен нефтекамскийлар шалалардан безнең бит 60 бала бетерә 9-нчы класста. Менә 105 генә килгән. Шуның 100 генә безнең 10-нчы класска китте. 100дан 60-ны алсак, 260 кала. 100 монда килгән, 160 читкә киткән безнең әле 9-ны бетергәннәр. Шулай булгач, әле резерв бар димен. Да без монда бит ашмаячакбыз, педагогик юнәлеш, медицинский юнәлеш ашмаячакбыз ансы. Но эшче профессиялар буенча безнең ашырга юнәлешләр бар киләчәктә. Шуңа күрә киләчәктә Алла бирсә, әле монда безнең тартылучылар тагы да күбрәк булар. Бу как бы показатель сезгә ландыш. 9-нчы класста ничә бала бетерә һәм шуның ничә проценты безнең техникумга укырга килә. Вот күбрәк тартасыз икән, сез әйбәтрәк эшләйсез, значит. Менә бу сезнең эчендә күрсәткеч булып торачак киләчәктә. Общежитие бар безнең, җитән дә урыннар, җитмәсә тагын карарбыз. Но самый главный, без монда күбрәк балаларны тартып, күбрәк аларны тормышка әзерләргә тиеш дип исәплибез. Һәм инде без дәвам итәбез музыкаль сәлам белән. İdeli yaralarına nurlar sibip Mağdur bulup ada bizde kal Kal şekilli yaktı tuğan ilim Rəxət bir gəm yerim Tatarstan Рахмат үзелдеп. Укытучылар, тәрбиячеләр, әтиәниләр, сезне Татарстан Республикасы Дәүләт Советы исеменнән чын күңелдән бүгенге бәйрәм, белем көне белән тәбрик итәргә рөхсәт итегез. Сезгә барыгызга да исәнлек, саулык, яңа уңышлар, уку уңышлары теләргә теләп калам. Менә Энгель Навапович бик дөрес әйтте. Техникум ул менә аласы или алган монда белемнәр киләчәк тормышта бик кирәк булачак. Менә мисал итеп, русча әйткәндә, пусть не покажется нескромным, но заманасында үткән гасырның 1973 елында мин дә 15 яшьлек бала әтиәниләр яныннан китеп, Октябрьский техникум. Менә миңа бик ошый ул техникум дигән сүз. Хәзерге заманларда бит колледжда бар, нинди генә исемнәр кушмыйлар уку йортларына. Менә техникум. Менә минем өчен бирде бүгенге менә дәрәҗәләргә бару җитүгә бик зур ярдәм. 8-нчы класстан соң техникумны бетереп, ул миңа ярдәм итте. Ул анда алынган белем 2 институтта тәмамларга ярдәм итте. Шуларга мин сезгә теләрим. Теләгегез булып, тырышлыгыгыз булып, алдагы менә үзегез алда куйган бурычларны үтәп,
матур гына тормышлар телим сезгә. Чөнки менә нинди генә тармакны алыйк, нинди генә уку бинасында районда бу көннәрдә бүгенчә кирдек, бүгенге көнгә туры килгән шартлар бар. Шул ук вакытта Энгель Наевич менә үзенең чыгышларына менә киләчәк турында, һәрвакыт киләчәк турында әйтә, и минем бер шигем дә юк, ул әйткән сүзләр тормышка ашачак. Сезгә барыгызга да тагын бер мәртәбә исәнлек, саулык телим. Укытучылар, ата-аналар һәм хөрмәтле студентлар, бүгенге белем бәйрәме белән авыл хуҗалыгы идарәсе коллектив исеменнән, хуҗалык җитәкчеләре исеменнән котлыйм. Сезгә сәламәтлек, укуыгызда уңышлар, озын гомер телим. Энгель Наевич әйтеп үткәнчә, уку йортын сайлап дөрес эшләгәнсез. Кытайга барып булса да белем ал дигән бит Коръәндә. Безнең бу уку йорты үзебездә. Электән 75 елга кадәр безнең механизаторларыбыз, машина йөртүчеләребез Шаллыга, Бөгелмәгә, Минзәләгә барып белем алганнар. Бүген бу мөмкинлек үзебездә тулысынча бар. Шофер, машина йөртүче, тракторист кына түгел, механик әзерлиләр, ветврачлар әзерләү мөмкинлеге дә бар. Булар барысы да безнең үзебезнең районда, район авыл хуҗалыгы тармагын үстерү өчен хезмәт куючы кадрлар булып торалар. Шуңа сезгә рәхмәт әйтәм, барыгызга да техникум үткәргән чараларда актив катнашыгыз. Бу сезгә киләчәктә тормыш юлын сайлаганда бик нык ярдәм итәчәк. Югары белем алырга, дәвам итәргә тулы мөмкинлекләр бар. Матур итеп укыгыз, матур итеп чараларда катнашыгыз, бергәләп матур итеп эшләйек, яшәйек. Сәламәтлек барыгызга да. Техникумны бетереп, 3нче курска авыл хуҗалыгы институтына 10 бала керде. Былтыр 8 еп алмаймы? Еге бермәенчә ата-аналар ишетәсеңме? Еге биреп торасы юк. Монда балагына бирәсез дә, уйгар укыртына керә балагыз. Рәхәтләндереп, 3нче курска бара, әйчә күпме түләйләр, өстәмә түләйләр. Кайда бар мондай мөмкинлек? Егетләребез иртә таңнан кичкә чаклы шушылай хуҗалыкта дашалар. Ахметова Алмазия Әскәт кызы, ашханәдә пешекче. Харисов Илгиз Илнар улы. Комбайнер ярдәмчесе егетебез безнең. Егетләрне чын күңелдән котлыйбыз. Тамыр хуҗалыгыннан Гибадуллин Ойнас. Егетләр тиз генә чыгабыз. Егетләр җәһәт кенә тиз генә чыгабыз. Закиров Рөстәм тамыр хуҗалыгыннан. Һәм хөрмәтле студентлар, алкышлыйбыз. Рөстәм, йөгер. Эшләгәндә кебек. Ялт кына. Тамыр хуҗалыгыннан Салихов Илнур. Тамыр хуҗалыгыннан Аглиуллин Лейсен. Тамыр хуҗалыгыннан Миннахметов Айгиз. Айгиз. Йөгер, Айгиз, йөгер. Тамыр хуҗалыгыннан Имамов Илгиз. Егетләр йөгереп чыгабыз, чөнки конверттың эчендә үзегез беләсез нәрсә икән. Комбайнер ярдәмчесе. Тамыр хуҗалыгыннан Сабиров Рәдис. Рәдис эшен дәвам итә, давай. Егетләр уже бүген ак күлмәкләрен салып, кичке ятка эшкә китәчәкләр. Тамырдан Ханнанов Фидан. Йөгереп кенә чык Фидан. Тамыр хуҗалыгыннан Закиев Гадел. Һәм тамыр хуҗалыгыннан Аскаров Ленар. Ленар юкмы? Аскаров Катап. Аскаров чыгып җитмәгән күрәсең. Эштә Кирсеңәме? котлыйбыз җиткәннәр. Егетләр, кызлар, барыгызга да хезмәтегез өчен рәхмәт.